Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның мәгариф һәм фән министры, педагогика фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган укытучысы Илсур Хадиуллин. Илсур Гәрәевич, исәнмесез. Исәнмесез. Илсур Гәрәевич, иң беренче чиратта сезне укытучылар көне белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Сез инде үзегез дә укытучылар династиясеннән, укытучылар гаиләсеннән, әниегез гомер буе балаларга белем биргән мәктәптә. Әйтегез әле, менә укытучы һөнәрен сайлау, ул сезнең инде төптән уйланылган, максатчан бер шундый юлыгыз идеме? Әллә инде барбер өйдә әти-әнинең тәэсире булдымы бу профессиягә кирип китәргә? Бик кызык сорау. Шуннан да менә бу һөнәргә кирип китү өчен идәге тормышның, идәге әнинең, әтинең һәм туганнарның тәэсире булгандыр дип уйлыйм мин. Чөнки укытучы булып әйтәләр бит инде турга кирәк дип. Әни менә ничек укытканын, ничек тәрбияләгәнен, ничек халык белән эшләгәнен, мәктәпкә барганын, дәрес караганын, дәрес хәзерләгәнен күреп, шуннан өйрәнеп, шуңа ышанып, шуңа кызыгып үскән кеше мин. Һәм мин уйлыйм, менә шушы һөнәрне сайлавым белән мин үземне ягыштым дип уйламыйм. Беренчедән, икенчедән мин гомер буе рәхмәтлемен менә үземне укыткан әниемә. Башлангыч сыйныфта укытты ул мине. Башлангыч сыйныфта укытты. Беренче укытучыгыз әниегез. Беренче укытучым ул минем чыннан да. Һәм ул миңа бик рәхмәтле гомер буе. Менә хәзерге вакытта да менә шушы әни биргән белемнәр белән мин атлыйм алга таба. Үземдә инде зур яшькә җитеп киләм, шуңа карамастан. Менә әнинең теләкләре, әнинең фикерләре гел истә. Менә без бит инде Совет мәктәбен битергән буын, шулай бит. Сез дә әле миңа да эләкте Совет мәктәбендә укырга. Совет мәктәп системасын менә дөнья масштабында иң яхшы белем бирү системасы булды дигән фикер яши, һәм бүген дә ул бар. Менә сез бу фикер белән килешәсез микән, юк микән? Әгәр дә килешсәгез, бу Совет мәктәбе системасы яхшы дигәндә аның нәрсәсен без яхшы дип әйтергә мөмкин? Совет мәктәбе системасы ул бик яхшы иде. Аның нәрсәсе яхшы? Чөнки Совет мәктәбе системасында безнең кешеләргә кешечә карау иде. Укытучыны хөрмәтләү иде, укытучыга бер илаһи зат итеп карау иде. Шуңа күрә әйтергә кирәк, менә бу Совет мәктәбеннән укып чыккан, Совет чорында укып чыккан һәм шул белемне, ныклы белем алып чыккан кешеләр нинди генә уңышларга ирешмәделәр хәзерге көндә. Ирештеләр дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә Совет мәктәбенең аның тотрыклы булуы, аның халыкчан булуы, кешеләргә тигез каравы, дустана мөнәсәбәтләрне булдыруга омтылуы, менә булар барысы да хәзерге вакытта үрнәк итеп алына. Белгәнегезчә, Совет мәктәбе чорында безнең бит инде зур-зур җыелышлар вакытында, зур-зур концертлар вакытында, ниндидер Октябрь революциясе алдыннан була торган чаралар була иде. Аннан соң яңадан безнең зур чаралар булган вакытта, һәр вакытта клубта халык җыелганда укытучыларга сүз бирелә иде. Менә хәтерләмисездер инде, блокнот, агитатор блокноты дип әйтеләдер иде. Шуннан ачалар иде, укыйлар иде, сөйлиләр иде. Менә халык йотлыгып дип әйтергә кирәк, күңеле белән рәхәтләнеп, менә бирелеп тыңлап тора иде. Бу бит укытучыга булган мөнәсәбәт. Укытучы ул гомер буе менә шул бер авыл җирлегендәме, шәһәр җирлегендәме, гомумән кайда гына булмасын, ул үзен бер халыкка, менә шул массаларга идеологияны, аннан соң сәясәтне, икътисадны җиткерүче һәм аның белән бергә атлаучы кеше иде. Һәм шуңа күрә укытучыга һәр вакытта шундый җылы караш булды. Менә монысы беренчедән. Икенчедән, Советлар Союзындагы булган мәгариф системасы ул безнең балаларны дөреслеккә өйрәтте. Чын кеше булырга, патриотик хисләр уятты. Мин хәзерге вакытта алар юк дип әйтмим. Моны дөрес аңларга кирәк. Әмма ләкин Советлар Союзындагы булган мәгариф системасының төп менә шушы үзенчәлекләре, төп принциплары ул безнең өчен хәзердә үрнәк булырга тиеш. Без хәзер ничектер әзрәк кенә үзебезнең кысаларга кирип киттек тә шунда ябылып яшибез. Бер-беребезгә ярдәм итәргә ашыкмыйбыз һәм бер-беребезне димәк авыр вакытта ярдәм итеп
шатлыкларыбызга сөенеп, менә шулар белән яшәү һәм әлбәттә өлкәннәргә ярдәм итү, әти-әнине хөрмәт итү, аннан соң укытучыга булган хөрмәт, мәктәп җитәкчеләренә булган хөрмәт, аннан соң инде остазлык мәктәбенең чын мәгънәсендә Советлар системасында, Советлар Союзындагы мәктәп системасында югары дәрәҗәдә булганлыгын без онытып җибәрдек. Әмма ләкин без аны кайтарырга тиеш. Менә Исургәреш кире кайтару дигәннән, чыннан да бүгенге көндә Советлар Союзы чорындагы мәктәп системасын, мәктәп форматын кайтару турында нидер сүзләр йөри, ягъни бөтен Россия күләмендә бердәм дәреслекләр, бердәм укыту программасы. Ничек уйлыйсыз, бу мөмкин эшме һәм ни дәрәҗәдә кирәкле дип саныйсыз сез моны? Әгәр дә мөмкин икән. Менә мин уйлыйм, мөмкин эш дип. Чөнки хәзерге вакытта менә безнең 90-нчы елларда мәгариф системасында реформалар башланып китте. Ил бетте, таркалды, бөтен кеше иреккә чыкты. Иреккә чыгуында һәр вакытта уңайыкка гына китермәгәнлеген хәзер һәрбер кеше аңлый инде. Чөнки ул мәгариф системасы ул бер тотрыклы система иде. Ул бик теге әйтергә кирәк, ул ябык та, шул вакытта ул ачык та. Менә төрле чаңларга була менә. Шуңа күрә бер программалар, бер дәреслекләр иде. Теге Сахалиннан алып әйтергә кирәк, Калининградта бер программада укытылды, бер дәреслек иде. Менә хәзерге вакытта аларның бер предметтан 10-15 дәреслек, төрле нәшриятлар бастыра, төрле авторлар аны язалар, экспертизаны төрле кешеләр эшләй. Һәм менә шуңа карап инде без бер мәктәптә укыган бала, әгәр дә күчеп китсә, икенче мәктәпкә күчсә, программалар башка. Менә бу нәрсәгә китерде, бу программаларның күплегенә тәртипсезлеккә китерде, балаларның белем сыйфатын чүрүгә китерде, укытучыларның әйтергә кирәк инде үзләренең хукуклары күп дип дәреслекне сайлап алалар дип әйтәбез без. Әмма бу яхшы микән? Бу яхшы түгел. Шуңа күрә укытучыга бирелгән дәреслек бар, ул шуның буенча укытырга тиеш, ул белем бирергә тиеш. Менә булар барысы да безнең хәзерге вакытта кире кайтырга омтылыш таптылар. Һәм мин уйлыйм, менә математикада бу уңай күренеш. Уңай күренеш математикадан бер дәреслек булса, рус теленнән бер дәреслек, әмма ләкин рус теленнән бер генә дәреслек була алмый ул. Безнең рус теле ул туган тел буларак рус халкы өчен, менә башка милләтләр өчен ул бит инде туган тел буларак түгел, димәк рус теле буларак укытылырга тиеш, башка дәреслек буенча. Ягъни монда гуманитар фәннәрдә күпмедер аермалык булырга мөмкин. Төгәл фәннәрдә, физика, химия һәм башка биология фәннәрендә, тарих фәннәрендә бит инде. Ул инде аларда бердәм программалар ул начар түгел. Мин уйлыйм, моңа бу юл дөрес булырга тиеш. Менә укытучының аның эше мәктәптә генә төгәлләнми, өенә дә ярып кайта. Һәр хәлдә элек шулай иде. Без укыган чорларда мин инде моны үземнең шәхси тормышымнан да күзәтүләрдән чыгып әйтәм. Әти укытучы булгачыннан ул көн саен кич белән дәрес планы төзи, икенче көнгә әзерләнә, контроль эшләрне тикшерә, дәфтәр тикшерә. Менә бүген ничектер әйтә алмыйм, теге укытучыларның эше өенә әйләнеп кайтадырмы, ияреп. Менә мәгариф министрының эше өенә ияреп кайта микән, юк микән? Мин иң беренче әйтергә тиеш, укытучыларның эшләре гомер буе өйләренә ияреп кайтты. Чөнки бит инде дәрескә хәзерләнергә кирәк. Балалар алдына чыгырга кирәк. Менә әгәр дә бер үк фәнне укытасың, bir класста bir төрле, икенче класста икенче төрле, әзерлек bir төрле, әмма ләкин дәрес төрлечә килеп чыга. Монсында уңышлырак, монсында уңышсызрак, монда нәрсәдер бер мизгел туа да шул синең дәресеңне бозып ата. Шуңа күрә дәреслек кирәк, әзерлек кирәк аңа, дәфтәр тикшерергә кирәк, план төзергә кирәк, өстәмә материалны укырга кирәк. Булар барысы да укытучының шәхси вакытын таләп итә торган мизгелләр дип әйтегәндә. Шәхси вакытыңны шуңа бирәсең. Ә менә министр дип инде, министр ул бит аңлыйсызмы? Бүген бар ул, иртәгә юк ул. Министрлык эше ул гомерлеккә килгән эш түгел, әмма ләкин эшләгәндә эшләргә кирәк шулай дип уйлыйм мин. Барыбер менә үзеңә бу эштән киткәннән соң уят булырга тиеш түгел. Ник болай эшләдең дип әйтелеп, әгәр дә үзеңне гел актарып торсаң, җәберләп торсаң, ул сиңа тыңлык бирмәячәк. Министрлык эше ул игә кайта. Менә 12ләргә, 1ләргә хәт утырасың, карыйсың, өйрәнмәсәң, кызыксынмасаң, укымасаң булмый. Документлар бик күп. Шуңа күрә мин уйлыйм,
Тормышыңны шуңа багышлангаnsың икән, аңа беркемгә дә зарланырга ярамый. Беренчедән, Ходай саулыктан айырмасын да. Һөнәрең шул, кемдер төнге сменада эшли, кемдер, димәк, җир сөрә, кемдер башкача эшли инде. Сугарыч, менә сез министрлык кәнәфиенә бик авыр чорда, пандемия чорында утырдыгыз. Менә әлеге вакыйга дип әйтик, әле аның шауқы мөхәммәдә бара, ләкин инде теге кульминацион ноктасыннан инде ул бераз төште, шулай булса да. Бу чор сезне җитәкче буларак, менә ни диде, сабак бирдеме ул, юкмы? Аңлыйсың, менә бу пандемия гына түгел, безне гомер буе без имтихан биреп яшибез. Имтихан бирәбез, аны кабул итәләр, үзебез дә кабул итәбез. Менә бу пандемия чоры безгә ул бик зур сабак бирде. Без пандемия чорына кадәр беребез дистанцион форманы белмидер идек. Беркем дә аңлам, бөтен кеше җыелып әзер түгел идек. Бик авыр чор булды. Без аны яхшы гына үтеп чыктык дип уйлыйм мин. Чөнки без бердән-бер регион Россия күләмендә балаларны bir ай ярым гына вакыт эчендә җибәрдек дистанцион укыту процессын. Нибары bir ай ярым вакыт. Ай ярым гына. Бу 19-нчы ел мин хәтерлим. Менә 20-нчы елда инде без башка елларда әйтергә кирәк, без моны кабатламадык. Ни өчен дигәндә, дистанцион укытуга мин үзем каршы. Беренчедән, дистанцион укыту ул чын мәгънәсендә укытучы белән бала арасында булган җылы мөгамәләне үз иченә алып укыту түгел. Ул син бер якта утырасың, экранның тыягында икенче кеше утыра. Ул анда ни эшли утыра, кем белә утыра ул, аңа ничек ярдәм итәләр, булар бик безгә караңгы. Менә дистанцион чор булган чорны ул елны безнең бишлегә укучыларның саны 2 тапкырга артты. Димәк, бу бит инде әти-әниләрнең булышуы дигән сүз. Менә 20-нчы елда ул кимеде. Менә ничек дистанцион чорга күчкәнче вакытта булды безнең саннар. Шул санга без кире кайттык. Монысы бер. Икенче. Бу әлбәттә бик кирәк вакытта күчергә була. Бик сирәк вакытта, бик кирәк вакытта. Булай инде аның белән мавырга һич тә рекомендация ясамыйбыз. Кирәк тә түгел ул. Ул безгә файдалы эш түгел. Менә республика бюджетының бүгенге көндә мин ялгышмасам 3тән 1 өлеше мәгариф тармагына юнәтелгән. Бер карасаң, бу бит инде шактый зур бәлешнең, уртак бәлешнең зур кисәге дип әйтергә кирәк. Димәк, сез иң бай министрлык белән идарә итәсез булып чыга. Әйтегез әле, менә әлеге финанслар, әлеге акчалар менә сез планлаштырган, сез ниятләгән, сез күз уңында тоткан кирәкле юнәлешләргә генә сарыф ителәме? Ягъни әйтәсез килә, сез 100% үзегез, үз иркегез белән идарә итәсезме менә шушы бюджет белән? Аңлыйсызмы, менә ул бәлеш бик зур, чөнки бу бәлешкә бәлешне ашаучылар дип әйтим инде, аңа кызыксынучылар һәм шушы бәлеш белән тукланучылар бик күп, чөнки безнең балалар бик күп. Безнең укытучылар да, балалар да, әлбәттә әйтергә кирәк, әти-әниләр дә. Минем өчен, безнең өчен зур байлык менә балаларның күп булуы, укытучыларның күп булуы, аларның җитүе, әлбәттә әти-әниләрнең менә шушы укыту тәрбия процессын матур итеп алып барулар, бергә алып баруыбыз. Миңа өчен иң зур байлык шул. Менә төгәлрәк итеп әйтсәк, һәр вакытта ул бер кайчан да акча җитеп бетми. Менә безнең конкурслар да бар, безнең бар төрле чараларда үткәрәбез без. Аннан соң инфраструктураны яхшыртабыз, мәктәпләр төзелә, ремонт эшләре алып барыла. Менә алып карасаң, безнең милли проектлар буенча да, федераль проектлар буенча да бик күп кенә акчалар бирелә. Аларны бәлки бөтен кеше күреп аңлап та бетерми торгандыр. Чөнки әйтәләр бит инде, ашаган белми, тураган белә дип. Менә ел сайын быел гына 11 мәктәп салынды. Димәк, 10 меңнән артык балага урын әзерләнде. Безнең быел гына 31 мәктәпкә ремонт үткәрелде федераль программа буенча. Федераль программа буенча гына безнең 4 миллиардтан артык акча бирелде ремонтка гына. Аларны санап китсәң бик күп. Шуңа күрә әйтәсем килә, без аның белән яшибез. Иң зур рәхмәтләребезнең берсе ул безнең рәисебезгә, Рөстәм Нургалиевскә, чөнки ул мәгариф системасына булган карашын, аның мөнәсәбәте бер кайчан да үзгәрми. Ул менә әйтә, безнең киләчәгебез балалар кулында. Чыннан да менә без бүген үзебез ничек балаларны тәрбиялибез икән, аларга аң бирәбез икән, иң мөһиме тәрбия.
аң белән тәрбия бергә барырга тиеш. Аннан соң белем әлбәттә ул яхшы булырга тиеш. Укытучыларыбыз әгәр дә үз эшләреннән канәгать икән һәм балалар белән бергә матур итеп эшлиләр икән, менә шул безнең иң төп күрсәткечләребезнең берсе. Менә әйтәсем килә уңышлар турында. Менә быелгысы елда безнең укытучылар һәм остазлар елында Айсылу Газинур кызы әйтергә кирәк беренче урын алып кайтты. Татар телендә тәрбия бирү буенча Россия күләмендә бакчада эшләүче безнең тәрбиячебез. Әйтергә кирәк безнең менә Алина Илсур кызы алып кайтты, бишлеккә кереп татар теле һәм әдәбият укытучысы исеменә лаек булды Россия төбәгендә күләмендә. Менә бүгенге көндә безнең бишлеккә керде, шулай ук булар барысы да бишлекләр бит, Россиядә 89 төбәк. Бишлеккә керде безнең Юлия Анатольевна дигән безнең тәрбиячебез 101-нче балалар бакчасыннан. Хәзерге вакытта без көтәбез, шулай ук 15-леккә керде инде Кастанян Арман дигән безнең җегетебез, әрмән егете. Ул безнең бүгенге көндә республикабызның исемен, аның данын югарыга күтәрү буенча эш алып бара. Чөнки ул дәрес бирә, мастер-класс күрсәтә, ата-аналар белән эшләү алымнарын үзенең эшчәнлеген яктыртып бирә. Булар барысы да җиңүләр, булар барысы да уңышлар. Менә хәзер генә монда килгәндә миңа әйттеләр, хәзер генә яңадан безнең димәк Радик Хабиров дигән укытучыбыз, ул безнең физика укытучысы 108-нче мәктәпнең, ул да шулай ук зур уңышларга ирешкән, зур этаплардан иң югарысына менеп җиткән инде. Көтәбез, безнең уңышлар җитәрлек. Менә бу уку елы башында республика мәктәпләрендә 2000 укытучы җитми, аеруча бу төгәл фәннәр һәм чит телләр буенча дигән бер мәгълүматкә күзем төшкән иде. Бер матбугат битендә. Менә бу мәгълүмат, бу саннар ни дәрәҗәдә менә дөреслеккә туры килә? Әгәр дә алар дөрес икән, бу дефицит дип әйтик, укытучылар дефициты, ул менә республика масштабында караганда кайсы безнең төбәкләргә хас, авылларгамы, районнаргамы, шәһәрләрдәме күзәтелә менә бу кытлык күбрәк? Кытлык безнең республикада бар. Моның дөресен әйтергә кирәк. Без әйткән 2000-нән артык укытучы дип, хәзерге вакытта ул безнең бер 400-гә генә калып бара инде. Бу бит безнең мәктәпләрдә бу фәннәрне укытылмый дигән сүз түгел. Бу сүз менә эчке ресурсларга нигезләнеп, нагрузкаларны арттырып, укытучыларның инде сәгатьләрен арттырып, шуның хисабына без бүгенге көндә әле шушы ситуациядан чыгып барабыз. Бу безнең өчен бик куанычлы хәл түгел, чөнки безнең укытучылар җитми. Физикадан да, математикадан да, химиядан да, рус теленнән дә, бу Казан шәһәрендә дә, бу безнең шәһәрләрдә хас күренеш бу. Казан шәһәрендә, Менделеевскида, Лаишта, Питрәчтә, Әлмәттә дә җитми, Лениногорскта җитми. Шуңа күрә бу бар. Алабугада да бар безнең андый проблемалар. Шуңа карамастан әйтәсем килә, безнең яшь укытучыларны җәлеп итү, аларны саклап калу, аларны мәктәпләрдә беркетеп калдыру дип әйтик инде. Әгәр дә укытучы 5 ел эшләп кала икән, ул шунда кала инде. Безнең бит ел сайын 150 без абитуриентны алабыз уку йортларына, менә шушы би һәм полилингваль юнәлештә укытучылар хәзерләү курсларына дип әйтик инде. 5 ел укыйлар алар. Аларны бетереп чыккан студентларыбыз, безнең яшь укытучыларыбыз мәктәпләргә киләләр, мәктәпләрдә төпләнеп калалар. Алар монсы бер юнәлеш. Икенче юнәлеш безнең педколледжлардан укып чыккан студентларыбыз, укытучыларыбыз, алар безнең ел сайын 1000-гә якын кеше чыга. Аларның мәктәпләргә төпләнеп калу проценты 85%. Бу начар күрсәткеч түгел. Безнең иң зур проблема ул менә шушы бюджет урыннарына укырга керәләр, укытучылыкка, бетерәләр институтларны, югары укыйлар, аннан соң инде барысы да бөтенесе мәктәпкә килеп җитми. Менә шушы мәктәпкә килеп җитмә юлында нәрсәдер аларны башка траекторияга алып кирип китә. Димәк, башка эшкә күчәләр, башка җиргә урнашалар. Менә шуның аркасында укытучылар җитми. Бүгенге көндә бит инде иң беренче сәбәп итеп хезмәт хакларын китерәләр, әйеме? Хезмәт хаклары инде ул бер кайчанда бер кемгә дә җитеп бетми, сез аны аңлыйсыз. Хезмәт хакын арттырган сайын арттырырга кирәк. Күбрәк булса, тагын да яхшырак булар иде. Менә бүгенге ситуациядә, бүгенге менә хәзерге хәлдә, димәк, без шулай яшибез. Безнең республикада урта һөнәри уку йортлары бар, бу педколледжлар, педучилищелар, шулай бит инде югары уку йортлары әзерли безнең кадрларны. Менә
алар әзерләгән кадрлар безнең ихтияҗны, республикадагы ихтияҗның күпме процентын тәэмин итәләр укытучылар белән? Менә безнең бит 6 педагог коллеят бар. Шуларның иң төбе, иң зурысы без әйтергә кирәк ул Казанда һәм Арчада, Чаллыда, калганнары да башка шәһәрләрдә, алар Шидә, Түбән Камада. Менә шушы үзәкләрдә урнашкан коллиятләр, алар Чаллыны, Түбән Каманы, Минзәләне, әйтергә кирәк, Арчаны, Казанны тәэмин итәргә бик зур булышлык итәләр. Мин әйтеп киттем, 1000-гә якын безнең, димәк, яшь укытучыга, алар барысы да урнашалар. Беренчедән безнең башлангыч сыйныф укытучылары, аннан соң балалар бакчаларында эшләүче тәрбиячеләр, физкультура укытучылары, аларга мохтаҗлык бар һәм аларны димәк әйтергә кирәк инде 5 куллап алалар. Чөнки педагог коллият бетергән белгечләр монда беребезгә үпкәләргә тиеш түгел. Без, мәсәлән, мин үзем дә пединс бетергән кеше, коллият бетергән кеше түгел. Аларның дәрәҗәсе югары уку йортын бетергән укытучыларга караганда югарырак. Чөнки алар музыканы, сәнгатьне, биюне, җырны, балалар белән эшләүне башлангыч сыйныфларда бигрәк тә яхшырак беләләр. Технологияны, методиканы чын мәгънәсендә үзләре аша үткәреп чыккан укытучылар алар. Универсаллар. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә шушы проблемалар инде. Кадрлар мәсьәләсендә тагын бер менә игътибарга ала торган юнәлеш, ул да булса ират кадрлар. Ират укытучылар мәктәпләрдә. Инде без хәтерләйбез, үзебез укыган чорда да мәктәпләрдә ират укытучылар алар бармак белән генә санарлык булдылар. Бүген дә алар әллә ни күп түгел күрәсең. Менә бу тенденция киләчәктә үзгәрерме, юкмы? Ират тәрбиясе дигән сүз дә бар бит әле. Монда укыту гына түгел, ират тәрбиясе дә. Біз аның бу тенденцияның уңай булуына бик ышанабыз, өметләнәбез, чөнки хәзерге вакытта безнең мәктәпләрдә 88%-тан артык хатын-кызлар эшли. Барлыгы 12%, якын гына ир-атлар. Әгәр дә бу процент менә 30-га, 50-гә җитсә, ул безне бик нык сөендерер иде. Моңа җиткерү өчен без эшләргә тиешбез. Беренчедән, мәктәпләрдә профильле класслар без ачтык былтыргы елдан, быел аларның саны 319-га җитте. 200 мәктәптә бу безнең 5000-нән артык бала бүгенге көндә укый. Киләчәктә укытучы һөнәрен сайларга өметләнгән, җыенган яшьләр инде бу, кызлар һәм егетләр. Без алар өчен инде форум үткәрдек Казан федераль университет базасында, беренче форум. Анда аларны тыңлап торсаң, аңлыйсызмы, менә ул балалар укытучылардан да остарак һәм күңеллерәк итеп алып барырлар иде дәресне. Һәм эшләү алымнарын үзгәртергә, аны камилләштерергә әзер торучы яшьләр күп безнең. Biz аңа сөйенәбез. Шуңа күрә менә бу беренче юл. Икенче юл инде безнең менә шушы рәисебез тарафыннан безнең яшь укытучы дигән грант быел кире кайтарылды. Ел дәвамында, уку ел дәвамында, 10 ай дәвамында әйтергә кирәк, хезмәт хакларына 10,000 сум өстәмә каралган. Бу кешеләргә, бу яшь укытучыларга бу да шулай ук бер чыганак, матди чыганак һәм кызыксындыру чарасы. Аннан соң инде әтигәниләр белән бергә эшләргә кирәк, чөнки ир-ат укытучыларга бит аңа хатын-кыздан аермалар буларак кайбер вакытта сабырлык та җитеп бетмәй. Кызып китсәң, яисә анда ниндер башка алымнар куллана башласаң, үзеңнең нинде хезмәтеңдә сине бит тиз генә эләктереп талырга мөмкиннәр. Бу әйберләр булмас өчен бик сабыр булырга кирәк, балаларны яратырга кирәк, аларны аңларга кирәк. Мин уйлыйм, менә шушы сыйфатлар булса, яшь укытучылар да күбрәк кидерләр һәм алар яшьләр, егетләр дә күбрәк кидерләр дип. Минем аеруча тукталып үтәсем килә хәзер милли кадрларга. Менә татар мәктәпләрендә укытучылар бүгенге көндә татар телле педагогларга татар мәктәпләрендә ихтыяҗ ул артуга барамы, кимүгә барамы? Ни өчен әйтәм? Чөнки бердәм дәүләт имтиханы кергәченнән, ялгышмасам, безнең инде педагогларыбыз да рус теллегә әйләнеп бармасмы? Бердәм дәүләт имтиханын кергәненә инде хәзер 10 елдан артык вакыт үтеп китте. Минем әйтәсем килә, бердәм дәүләт имтиханы безнең татар мәктәпләрен ябу, яисә аларның санын киметү,
rus телендә генә фәннәрне укытуга көчү дә әлбәттә бу роль уйнады. Роле бар, моны яшәргә кирәкми. Бу бик куркыныч тенденция булды, ул һаман да дәвам итә. Шуңа күрә ничек кенә булмасын, без бары үзебезнең телебезне, үзебезнең фәннәрне татар телендә укытуны саклап калырга тиешбез. Менә бүгенге көндә безнең 610 татар мәктәбе исәпләнә. Мин ни өчен исәпләнә дип әйтәм? Чөнки буларның һәрберсендә дә фәннәрне татарча гына укыту бар дип әйтергә мин җөрьәт итә алмыйм, чөнки анда русча да укыталар. Әгәр дә без хәзер аларны ник русча гына укытасыз, татарча гына укытмыйсыз дип әйтсәк, балалар китә. Бу проблемалар да бар. Шуңа күрә фәннәрне русча укытыла, бер фәннәр татарча укыткан фәннәрдә җитәрлек. Менә бу ситуациядә biz барыбыз бергә эшләргә тиешбез. Менә татар тел укытучыларының саны ул бездә кимеде 2017 елда. Хәзер аларның саны әлбәттә безнең 3190, яңада 1340 татар теле һәм әдәбият укытучысы безнең Россия төбәкләрендә эшли. Без алар белән бик нык элемтәдә, без аларны чакырабыз, біз аларны укытабыз, аларга яңа технологияны өйрәтәбез. Бу да бер яктан ярдәм итә. Менә икенче яктан барыбер халыкның үз аңын үстерү өстендә без эшләргә тиешбез. Менә үз аң дигәндән гафу итегез, берникадәр бүлдерәм. Бүгенге көндә менә мәктәпләр алар ничектер шушы ана татар теле һәм әдәбиятын укыту буенча ата-аналарны үгетләүгә кайтып калалар кебек. Менә югыйсә бит инде милли үзаң дип әйтәме, милли горурлык. Әллә инде бу сүзләр бүгенге көндә ничектер алар бер коры сүзгә генә әйләнеп каламы? Ни дәрәҗәдә безнең әти-әниләрнең менә сез әйткәнчә милли үзаңы ни дәрәҗәдә дип уйлыйсыз сез аларны? Әти-әниләрнең үз аңы, милли үзаңы дөресен әйтергә кирәк, югары дәрәҗәдә түгел, югары түгел. Әгәр дә югары булса, менә без бүген балалар бакчаларында, мәктәпләрдә татарча укытырга омтылган, теләк белдергән әти-әниләрнең саныннан түзә алмыйча яңадан ашыр идек төркемнәр. Өстәмә төркемнәр. Бит алар киләләр дә, юк, миңа рус төркеме кирәк. Мин русча укытасым килә, чөнки татарча сөйләшәбез иде дип әйтә. Авыл балалары да шулай дип әйтәләр хәзер. Авыл мәктәпләрендә дә. Аннан соң инде шәһәр мәктәпләрендә 90нчы елны туган менә бу безнең яшь гаиләләр, бүген аларның балалары бүген килде. Алар чын мәгънәсендә әйтергә кирәк, татар теленең хәзерге вакытта нинди дәрәҗәдә кирәклеген туган телне белгән халыкның нинди язмышы алга таба булачак һәм аның киләчәге ничек булачагын аңлап бетермәүчеләр дә бар. Шуңа күрә без алар белән эшлибез. Менә сез әйткәнчә, күбрәк үгеткә, нәсихәткә кайтып кала беренчедән, аннан соң без күрсәтәбез. Менә үтер вакыт, менә 5 ел, 10 ел үтер, сездәге алай яшь кенә тормассыз. Сезгә дә 40-да тулыр, 50-се дә, 60-да. Менә 60-та инде туган телнең кирәклеген аңлагач, сез соңга каласыз. Шуңа күрә бүген сез телне беләсезме, белмисезме, аңлыйсызмы, аңламыйсызмы, бар балаларыгызны татар телендә өйрәтергә, татар телендә сөйләшергә өйрәтергә, аннан соң фәннәрне татар телендә укытырга, бирергә бүген әзер булырга тиешсез. Чөнки үтер бер вакыт, ничәдер елдан соң шул балалар килеп сезгә әйтәчәкләр. Менә сез өйрәтмәгәнсез мине телгә. Шуның аркасында мин бүген телне дә белмим, динне дә аңлап бетермим, тарихны да белмим, мәдәниятыбызны да аңлап бетермим. Һәм әлбәттә инде мин татарча китапларда укый алмыйм дип гаепләүне ишетмәс өчен менә бүген эшләргә тиешбез без. Мәгариф системасына гына кайтарып калдырырга ярамый. Бу бит система. Бу бит система, әйтергә кирәк. Гаиләдә дә, җәмгыятьтә, менә гаиләдә булган тәрбия, гаиләдә башланган телгә мөнәсәбәт, тарихка мөнәсәбәт, үзебезнең гореф-гадәтләребезне саклауга мөнәсәбәт, ул безгә күчергә тиеш мәктәпкә. Без аны тотып алучы һәм үстерүче кешеләр. Шуңа күрә бит без инде 24 сәгать тәүлек буенча гаилә янында була алмыйбыз. Гаилә бит күбрәк игътибар итәргә. Менә бу мәсьәләдә минем шундый ракам теге фикерләрем дә килә башыма. Мәйтәм, ни өчен әле һич югы татар баласы өчен, татар балалар өчен ана теле әдәбияты һич югы мәҗбүри булмаска тиеш дигән уй килә миңа. Biz менә иреккә куйдык укыйсың кисә укыйсың, әти-әниң сөйләсә сөйләй, сөйләмәсә сөйләмисең. Ни өчен ул
татар һәр милләт өчен мәҗбүри булмаска тиеш. Менә мин шул сорау борчый. Әлбәттә бүген без мәҗбүр итә алмыйбыз, әйеме? Бу сорау сезнең генә борчымый, бу сорау бөтенебезне борчый. Ни өчен дигәндә, менә безнең законның 11-14 маддәләре бар. Шул мәддәләрдә язылган әтиәнне сайлап ала, беренчедән, икенчедән, димәк, ана телләрне укыту мәҗбүри дип. Аны төрлечә аңлыйлар. Безнең бит дәүләт стандартлары чыкканда бер төрле язылган, анда әйтелгән, ата-аналар теләге буенча шартлар тудырылган булса, беренчедән шартлар бездә тудырылган 90-нчы еллардан башлап безнең республикабызда татар телен, әдәбиятын, рус телен, әдәбиятын, марий телен, чуаш, удмурт, мордва телләрен өйрәнү өчен шартлар бар. Шуңа күрә бу безгә, әйтим мин, менә бу сноска, менә бу искәрмә безгә кагылмый. Ә менә телне сайлап алу закон кысаларында әтиәннәрнең теләгеннән бәйле дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә татар балалары татар телен, рус балалары рус телләрен сайлап алсалар, марий балалары марий телен, удмуртлар удмурт телен сайлап алган очрак, сайлап алалар алар. Әмма ләкин бу очракта да без әле күбрәк кайбер катлам ата-аналар белән эшлибез. Нинди формада? Менә алар әйтәләр, безгә рус теле кирәк. Без егыга хәзерләнәбез. Безгә рус теле күбрәк керсен. Рус теле булай да 11 сәгать инде ул. Булай да җитәрлек дип әйтәсем килә минем. Аны укытабыз без, өйрәтәбез. Ә менә монда үзаң җитмәү бик борчый. Менә шушы үзаңны тәрбияләү ул әби-бабайдан, әти-әнидән килә дип уйлыйм мин. Бик катлаулы сораулар булар. Буларга бернинди рецепт юк. Менә бүген әйтәбез дигән, иртәгә указ нигезендә бөтен кеше укый башлый дип. Шуңа күрә менә телевидение, радио, газета битләрендә менә бу сөйләшүләр, очрашулар, укытучылар белән очрашулар, әтине белән булган мөгалләмәләр, төрле ярышлар дип әйтим инде, алар белән оештырылган телнең асылын, аның матурлыгын ачып бирә торган чараларның без күбәйтергә тиеш. Аны бит караучы да булырга тиеш, аны тыңлаучы да булырга тиеш. Тыңлаучы булмаса, караучы булмаса, әгәрдән аңламасалар, икенче каналга күчереп куйсалар, хәзер инде яхшы төп каналларда теге җомга көнендә башланып, атнаның ахырына хәтле бара торган теге клоун ниләре бетте, ансы ярый. Гел бер кешеләрне күрәдерик без, гел бер кеше җырлый, бер кеше бии, бер кеше көлдерәдерик. Көлә-көлә шушы көнгә килеп җиттек. Менә шуңа күрә үзебездән көлдермәскә, үзебезнең горур тотырга һәм телебезгә булган мөнәсәбәтне нинди генә очрак булмасын, нинди генә чара булмасын, без аны гел әйтеп торырга тиешбез. Шусы булмый. Монда тагын бер мәсьәлә безне борчыган, гомумән бу инде милли республикаларны борчыган мәсьәләләрнең берсе, бердәм дәүләт имтиханында ана теленнән һәр республиканың, милли республиканың үз телен, монда инде без татар телен күз уңында тотабыз, татар теленнән имтихан бирү. Менә бу проблеманы күпмедер вакыт элек Башкортстан депутатлары күтәреп чыкканнар, алар дәүләт думасына ялгышмасам мөрәҗәгать белән чыктылар, бердәм дәүләт имтиханына ана теленнән имтиханны кертү. Менә бу мәсьәләдә нинди дә булса әле алга китеш булдымы, юкмы, әллә инде ул һаман менә шулай тукталып калдымы? Мөмкин эшме бу? Бу мәсьәләдә әллә ни алга китеш юк, менә дөресен әйтергә кирәк. Чөнки без монда үзебез теге куанып, яхшы алга китеш бар дип әйтеп утырсам, дөрес булмас иде бу. Үзебезне юатып утырсак, аннан бернинди файда юк, аннан бернинди мәгънә дә юк. Менә безнең татар теленнән 9-нчы сыйныфлар безнең имтихан бирәләр. Бу мәҗбүри түгел. Шуңа карамастан 2500-дән артык бала быелгы уку елында, менә узган уку елында имтихан сайладылар. Бу безне сөендерә. Ул сан безнең 2 тапкыр ким иде бер ел элегәре. Аннан соң татар теленнән 11-нче сыйныф балалары 8 бала имтихан бирде. Узган ел ул 1 бала гына иде, Балтач районыннан бер хәтерлегезчә. Менә бу сан да зирәк артып килә. Әлбәттә, куанырлык саннар түгел, шул хәтлеге күтәреп, күпертеп сөйләрлек саннар түгел, барыбер үзгәреш бар. Ә менә татар телендә физиканы, математиканы, башка фәннәрне бирү өчен без ел сайын әзерлибез билет сорауларын. Әйтик инде элеккечә. Материаллар әзерлибез имтиханга. Ул безнең бар. Бу бердән-бер регион без
Татарстаннан әзерлейбез. Балаларга мөмкинлек бирәбез. Әйдәгез математикасында, физикасында бирегез татар телендә 9-нчы сыйныфта дип. 11-нче сыйныфта әлбәттә ул юк инде. 11-нче сыйныфта ул безнең бердәм дәүләт имтиханы татар теленнән генә бара. Менә бу инициативаны Башкортстан инициативасын, ана шул без күтәрдек тә яңадан Тыва республикасы күтәрде. Менә безнең бит күршедә милли республикалар бар. Монда инде чолгап алынган. Менә аларның кызганычка каршы берсе дә бу мәсьәләне күтәреп чыкмый. Без милли республикаларның милли телләрендә дәресләрне үткәрү өчен, дәреслекләрне республикабызда үткәрү өчен сатып алабыз алардан. Әйтергә кирәк, Чуаш, Мордва, Мари, Удмурт республикаларыннан сатып алу өчен дәреслекләр дә юк кайбер фәннәрдән. Аңлыйсызмы? Шуңа күрә безнең тәҗрибәне өйрәнү өчен киләләр. Мари телен, Мордва телен, башка Удмурт телләрендә ничек итеп физиканы, химияны укытырга була, алар укытканнары да юк. Ничек итеп химияны, физиканы татар телендә укытырга була дип сорыйлар безнең Мәскәү мәгариф министрлыгында. Ничек инде ул татарча химия булсын? Мин әйтәм, татарча химия юк, татарча математика да юк. Без гомуми бер пространствода яшибез. Без бер ил вәкилләре, без бер ил балалары, шуңа күрә без бары тик әйтәбез, математиканы үз телеңдә, үзеңнең анаң телендә, әниең телендә, димәк татар телендә укыту, химияны татар телендә укыту әйтәбез. Булар икесе төшенчә. Чөнки татарча химия була алмый, без бит әллә нәрсә уйлап чыгара алмыйбыз. Юк бит инде совет чорында гомергә без бит инде химиясында бүтән төгәл фәннәрне бит ана телендә укыдык. Ана телендә укыдык, әни телендә. Проблема булмады бит. Ана телендә укып чыкты, татар телендә проблема булмады. Иншалла, хәзер вакытта проблема булмасы. Кем әйтмешли, ул бит инде Пифагор теоремасы, ул русчада шул Пифагор теоремасы, татарчада, Африкада да шул Пифагор теоремасы. Ягъни анда соннар, анда исбатлау, син нинди генә телдә укысаң да, сине укытучы шул формулаларыңнан чишүдән бер сүзсез аңлый. Шулай бит. Шулай, әгәр дә син инде фәнне үзләштерә алмасаң, син татар телендә укыдым дип аңына сылтап калдыра алмыйсың. Димәк, сиңа ул бирелмәгән икән, Пифагор теоремасын чишеп, аны исбатлау бирелмәгән икән. Син татарча укысаң да, русча укысаң да, хәт шунда төрле телдә укысаң да, син аны аңламаска мөмкинсең. Шуңа күрә татар телендә укытуга сәбәп итеп белемсез калдым дигән сүзләр дөрес түгел. Мин моны әйтергә кирәк, бер дә хупламыйм. Менә дәреслек дигәндән Илсур Гәрәевич бер ара шулай булды. Безнең татар телендәге дәреслекләр урынына татар мәктәпләрендә укучыларыбыз ярдәмчел дәреслекләр белән укырга мәҗбүр булдылар. Бүгенге көндә дә менә бу федераль реестрга әле кертмәгән, ялгышмасам, безнең дәреслекләребез бар. Һәм менә бу федераль реестрда теркәлү таләпләре, ялгышмасам, тагын да катгыйланган булса кирәк. Менә бу мәсьәлә бүген ни дәрәҗәдә кискен тора? Безнең бөтен татар мәктәпләрендә татар теле дәреслекләре белән тәэмин ителеш ни дәрәҗәдә? Безнең татар теле һәм әдәбияты буенча, менә бу федераль переченьгә исемлеккә кертелгән дәресләрнең саны 89 иде. Ул бердән бер регион, Татарстан, менә шундый күп күләмдә, күп санда кертелгән иде. Үзгәрешләр кергәннән соң без яңадан керттек, яңа дәреслекләрне. Хәзер безнең алар 60. Бу яхшы сан, җитәрлек дип әйтергә кирәк. Менә быел без яңадан 26 дәреслекне бирдек. Федераль исемлеккә кертү буенча, монсы татар теле һәм әдәбияты буенча. Менә фәннәрне татарча укыту буенча, физика, химия, география, әлбәттә монда проблемалар бар. 79 дәреслек безнең әзерләнгән, алар әле кертелмәгән. Без әгәр дә хәзер аларның кертелгәнен көтеп ятсак, ул вакытта, димәк, безгә алар кирәк тә булмаска мөмкин инде. Шуңа күрә без русчада укытабыз, дәреслекне белән дә кулланабыз, яңадан дистанцион формада кулланабыз, төрле платформалар бар. Мин уйлыйм, монда безнең татарча укыту өчен һәм татар теле һәм әдәбиятын укыту өчен икесе ике юнәлеш. Бернинди каршылык юк. Бары тик укытучының менә шушы үзенең фәннә якын килүеннән, иҗади каравыннан гына тора. Булар барсы да шартлар тудырылган. Әлбәттә, бүген бер төрле таләп килеп туа, икенче көнгә икенче төрле таләп килеп туырга мөмкин. Ләкин бит үзеңнең теленнән, ана теленнән укытудан әгәр дә кемнән дә булса
укыту буенча кемнән дә булса ярдәм көтеп вакыт үткәрәсең икән, үзеңнән башка сиңа беркем дә ярдәм итмәячәк. Менә беркемнән дә ярдәм көтмә. Бары тик үзеңнең республикаң, димәк, үзеңнең телең, тел монда, әдәбият монда, язучылар монда, димәк, әйтергә кирәк, авторлар монда. Шуңа күрә булган дәреслекләрдән матур итеп кулланып, аның теленең матурлыгын, аның җисемен дип әйтим инде, аның асылын, әһәңен җиткерә белү укытучының үзенең фәненә иҗади якын килүеннән һәм аның мастерлыгыннан бәйле. Менә шул. Ягъни бу очракта инде суга батучыны коткару, ул инде батучының күбрәк үзенә бәйле булып кала. Мәҗбүр. Әйе, мәҗбүр, чөнки ышанырга кирәк, көтәргә кирәк, эшләргә кирәк. Без мәгариф министры белән эшлибез, аңлатабыз, бу эш алып барыла. Әмма ләкин бит инде әле кирмәгән икән федераль исемлеккә. Хәзер кирмәгән, кайчан керә дип утырып, без бит процессны, димәк, югалтабыз дигән сүз. Туктатып торабыз. Туктатып торып булмый. Безгә бүген укытырга кирәк. Безнең бүген балалар кирәк. Бүген балалар укыйлар, бүген аларга тел кирәк, әдәбият кирәк. Кемнеңдер анда исемлеккә кергәнме, кирмәгәнме, бүген бер төрле нигезләмә, иктәге икенче төрле нигезләмә, бездәге үзгәреш. Менә 30 елдан артык реформа бара инде. Хәзер шул реформаларның бөтенесен ахырына җиткергәнне көтеп торсаң, беренчедән аның берсе дә ахырына җитмәде. Җитмәде. Аллага шөкер җитмәде. Әгәр дә җиткән булса, бәлки безнең инде мәгариф системасы булай сакланып калмаганда булыр иде. Шуңа күрә иң мөһиме укытучы. Безнең укытучы ныклы адым белән атларга тиеш. Аңлый укытучы акбур, такта һәм әти-әни бала. Менә бөтенесе. Калган bütün әйберләр, bütün чаралар, алар аның янында ярдәм итүчеләр генә. Дистанцион әйберләр дә башкаларда. Менә Исүгәрәй, сез инде искәртеп үттегез, бердәм дәүләт имтиханы кергәнгә инде 10 елдан артык вакыт үтте, әйеме? Менә бу система дип әйтик. Имтиханның бу системасы, мәгариф системасында, мәктәпләрдә фундаменталь белемне, фундаменталь мәгарифне ничектер юкка чыгармыймы? Ни өчен дигәндә, яшерен батырын түгел, балалар күбрәк үзләре сайлаган имтихан бирәсе предметларга игътибар юнәлтәләр, инде менә гомуми күзаллау, гомуми белемнәр, универсаль белемнәр дип әйтик, алар ничектер менә читкә калып бара. Бу ситуацияны ничектер менә уңайыкка үзгәртеп булырмы, юкмы, әллә инде шулай барачакмы? Мин уйлыйм, булай бармас дип, беренчедән, булай бара алмый. Чөнки түгел фәннәрсез, аннан соң функциональ белемсез, менә шушы бердәм дәүләт имтиханы гына дип, яисә андагы саннарга, андагы сорауларга җавап биреп кенә әллә кайга китеп булмый. Бу хәзерге этапта әле менә шушы әйтергә кирәк инде, балаларның белемен ашыклау өчен аларның белеменә бәя бирүнең бер формасы гына. Тестлар инде без әйтәбез. Бүтән форма юк әле, бүтән форма уйлап табылмаган. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә бу формадан күчү өчен әкренләп эш башлангандыр дип. Чөнки менә башлангыч сыйныфларда, безнең 4нче сыйныфта, 5тә, 6да, һәрбер сыйныфларда, димәк, әйтергә кирәк, бөтен Россия күләмендә үткәрелә торган хәзер контроль эшләр үткәрелә. Аларның саннары билгеле. Алар безнең шул бердәм дәүләт имтиханы шикелле үткәрелә. Менә бәлки шуларның бөтенесен туплаганнан соң, димәк, бала бит инде бер сыйныфта бирде, икенче сыйныфта бирде, соңга таба 9нчы һәм 10нчы сыйныф, 11нче сыйныфларга кадәр якынрак килгәндә башка төрле форма уйлап табылыр дип. Чөнки шунсыз булмас. Безнең бит инде зур проблемаларның берсе үзең алган белемнәрне тормышта куллана белмәү. Яисә аны тормышка ашыра белмәү. Теге ниндидер шул әйберләрне генә өйрәнү, уку, аннан соң бөтен фәннәрне өйрәнмәү. Ата-аналар бит керешәләр, репетиция яллыйлар, бик зур ялгышлык эшләр алар, беренчедән, чөнки аларның барысы да әйбәтләп укытмый. Димәк, аннан соң үкенәләр. Менә ел буе акча түләп укыталар да, аннан соң инде әйтәләр, менә минем балам 90-100 бал алырга тиеш дип. Тормышта бит 90-100 бал түгел, тормышта белем кирәк. Әлбәттә, бүгенге этапта укырга керү кирәк инде. Шуңа күрә мин уйлыйм, монда үзгәреш булырга тиеш.
Көтәбез, без аның белән шөгыльләнергә тиешбез. Менә быелгы Дәүләт Советына юлламасында Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов шундый бер мәгълүмат җиткергән иде. Бердәм дәүләт имтиханын төгәл фәннәр буенча бирүче укучылар саны кимүгә бара дип. Бу процесс без аңа ничек тә булса тәэсир итә алабызмы, юкмы, һәм бу кимүгә бару ул нәрсәне аңлата? Кимүгә бару ул безнең физика, математика, химия, менә шушы фәннәрдән балалар күбрәк имтиханнарны сайлап алмый башладылар. Күбрәк сайлап ала башладылар информатиканы. Аңлыйсызмы? Бу бит югары уку йортларына кергән чиракта керүчеләргә шундый сайлап алу мөмкинлеге бирелә. Яисә информатиканы бирәсең, яисә физиканы бирәсең. Физиканы сайламый, информатиканы сайлый. Шуңа күрә моны үзгәртергә кирәк. Без аның турында яздык инде Мәгариф министрлыгына да. Моны үзгәртмичә ситуация үзгәртеп булмый. Аннан соң менә шушы инженерлар әзерләү, физика, математика класслары ачу, химия, биология класслары ачу, аннан соң агро класслар ачу, энергетик класслар ачу, космик класслар ачу дип әйтим инде, космический классы. Алар барысы да безнең бүгенге концепцияга кергән. Без яңа концепция кабул иттек. Ул атала уңыш дип. Мин уйлыйм, аларның барысын бергә җыеп, без ситуацияны үзгәртергә тиешбез. Исургареч, менә ул мәгариф тармагы, мәгариф темасы инде ул төпсез кыю кебек. Аны күпме генә казысаң да, гомумән төбенә төшеп җитеп булмый торгандыр. Инде без дә менә шушы тапшыру кысаларында гына мәгарифтәге бүтән авырткан проблемаларны, уңышларны барсында әлбәттә сөйләп бетерә алмыйбыз. Әлбәттә әле сөйләргә киләчәктә язсын булар турында. Инде менә шушы форсаттан файдаланып, безнең октябрьнең 1нче атнасы инде ул укытучыларның һөнәри бәйрәмнәре Россия күләмендә. Сез шушы республика укытучылар армиясе, зур армияның җитәкчесе буларак, аларга нинди теләкләрегезне җиткерер идегез педагогларга? Теләкләр бары тик изге. Мин менә шушы форсаттан файдаланып, рәхмәт чакырганыгыз өчен барлык укытучыларыбызны, остазларыбызны, ветераннарыбызны, җитәкчеләребезне, гомумән әтиәниләрне, балаларны, bütün укучыларны менә шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Бу бәйрәм безнең җәмгыятьтә иң зур, иң күренекле, иң мәртәбәле һәм әлбәттә иң кирәкле бәйрәмнәрнең берсе. Һәрберебез укытучы аша үткәнбез, укытучының җылы сүзен ишеткәнбез, нурлы йөзенә карап сөенгәнбез һәм әлбәттә аның теләкләренә ияреп, шуңа ышанып, тормышта үзебезнең көнебезне күрәбез. Шуңа күрә барысына да исәнлек, саулык, тыныч, матур тормыш, тигез тормыш, күңел тынычлыгы, матур итеп эшләргә, яшәргә, әлбәттә алга таба үзебезнең мәгарифебез аша җәмгыятебезне үзгәртергә насыйп булсын. Исән сау булсыннар. Менә шул бар тик изге теләкләр генә. Барысына да, һәммәсенә дә рәхмәт барыгызга. Үзегезгә бик зур рәхмәт, тапшыруыгызга килгәнегез өчен уңышлар теләп калабыз сезгә. Рәхмәт.